إلهي آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى صراط نورا، وفي الجنات رفيقا، ومن النار سترا وحجابا. Ya Rabbim, укыган намазыбызны, укыган җомга намазыбызны, кылган догаларыбызны, тәсбихларыбызны, укыган Коръән сүрәләрен кабул кылып, әҗер савапларына ирештерсәң иде. Хата кимчелекләр булса, гыйбадәт кулларыбызда киң рәхмәтең белән гафу кылсаң иде. Хәзерге минутта укылган, Я Раббым Аллаһым, Коръәннән әҗер савапларны барлык пәйгамбәрләр, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад алейхиссәламның рухына ирештерсәң иде. Шулай, Я Раббым, мәхәлләбездән дога яткан хозурыңа күчкән мөселман кардәшләребезнең рухларын шат кылсаң иде. Я Раббым, бу көннәрдә үз хозурыңа күчкән Филистиндә булган мөселманнарның рухларын шат кылып, каберләрен нурлы итсәң иде. Я Раббым, исән булганнарыбызга барлыгыңа, берлегеңә инанып, кушканнарыңны үтәп, тыйганнарыңнан тыелып, чын мөселманнар булып яшәү бәхетен насыйп әйлә. Ил көннәренә бәрәкәт бир, тынычлык бир. Я Раббым, җир шарында яшәгән барлык мөселманнарга да, бигрәк тә бүгенге көндә авыр хәлдә булган, Газзада булган, Филистиндә булган мөселман кардәшләребезгә үзең ярдәмеңне, сабырлыгыңны, җиңеллегеңне бирсәң иде. Аларны авыр сынаулар белән сынамасаң иде. Я Раббым, залимнарга юл куймасаң иде, аларга һидаят бирсәң иде. Я Раббым Аллаһым, рәхмәтеңнән, ярдәмеңнән калдырма. Озын һәм хәерле гомерләр кичереп, үз хозурыңа да Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулаллаһ дип кайту бәхетен һәммәбезгә насыйп ит. Бирахмәтикә я архамер рахимин. Җомга мөбарәк булсын. Җанат.